Енді міне, құрметті тамашашылар, мен теге баразда білесіз, өзім көпшілік балалар турында сілер яратам, балаларны бигрәк тә яратам. Менә балаларның нәрсәсе өчен яратам, име? Аларның турылыклары өчен. Кичкенә балаларның шундай әйбер бар. Алар теге нәрсә уйлыйлар, шуны турыдан туры биткә бәреп әйтәләр. Начармы ул, яхшымы? Теге мишәрләр кебек. Ну, бит инде шулай була, хәтеге күңеллерәк тә ул шулай. Хәзерге балалар акыллы булып туа. Мен үзем жүрегенә кызыгышын чагыштырып карыйм, име? Үзебезнең балачак белән хәзерге балаларны. Чагыштырган юкмы? Җир белән күк арасы. Хәзерге балалар до такой степени акыллы булып туалар. Или без тупой булган минде. Юк, менә дөресен әйтәм. Теге кичкенә генә балага хәзер кулына телефон бирсәң, ниме? Шул телефоннан бөтен эшен эшли ул. Интернетка да керә, фотографиялар төшерә, видеоларда төшерә, әллә нәрсә эшли, кирәкмәгән җиргә звонить итеп акчаңны да бетереп куярга мөҗит. Бөтен эшен шул телефоннан эшли. Гаршукка утырып үзенең эшен эшли белми ул. Мен нәрсәдән чыгып әйтәм, без бит инде теге артистлар җырыйбыз бит инде теге мәҗлесләрдә, туйларда дигән кебек. Хәзер шулай бер зур гына туй алып барам, туйның гөрләп торган вакыты, бөтен халык ял итә. Монда шулай балалар чабып җырый, нуҗара алар миңа тими, мин аларга тимим, уйнасыннар. Хәзер шул балалар арасында бер здоровый гына малай чабып җырый, бер 5-6 яшьлектер. Ну, или мин кичкенә булгач, мин здоровый булып күрендем инде ул. Теге малай чапты, арды, хәлдән тайды. Әнисе яна килде. Уф, әни. Бүтән чаба алмыйм, ардым. Памперсим тулды ахыры, алыштыр әле, авыр ди. 5-6 яшьтә нинди памперс? Күз алдына китерегез безнең балачакны, без үскәндә памперс түгел, безнең кияргә ыштан юк иде. Без ничек җыкылан торабыз, урамга чыгып китәбез. Кояш баегачына көтүгә кайткач кына аннары өйгә кайтабыз. Каябыз, нишләп җырыйбыз, белүче дә юк иде безне. Шулай бит ничек күңеле үслегән. Хәзерге балаларны даже прогулкага алып чыкканда да ничек алып чыгалар. Кидертәләр монда колготки, гамаш, носки, җылы носки, монда кидә майка, футболка, толстовка, аннары китә комбинезон тагы ботинка, әллә инде ишләре белән китә монда шапка, нәзек шапка, калын шапка, җаулык өстеннән, аннары капюшон, аннары сыңна шарф белән пичат сугалар китереп. Теге малай прогулкага чыгып аталаннар байтырым. Әле теге малай олмасына өчен әтиәниләре жаннан җитәкләп бара тегенә. Шуны сорап та куялар. Улым, сиңа салкын түгелме анда ди. Салкын түгел, просто булып белергә может, һава җитмичә. Аннары хәзерге балаларын даже ашатуында расписание буенча ашаталар. 4 сәгатькә бер. Сүз җыкыдан торды, 15 минут узды, смесь ясыйларда эшрәләр. Сез 4 сәгать, җылама, барып ашатмыйм. Җылама дидем, 4 сәгать узмаган әле. Та 3 сәгать көтеп торыйм да аннары ашатырмын. Ой я, бигрәк җылак булды бу дип. Безнең яшакта ничеге? Без яшакта үскәндә ашаганны без, ашамаганны без. Без нәрсә ашаганны әти белән әни белми иде. Біз нәрсә ашаганны күршеләр белә иде. Шулай бит, күршенең бакчасыннан нәрсә җыгыла, значит безнең кырсакта. Зато гомер буе витамин ашап үстек. Аннары теге, юк, ул бездә үзебезнең балаларны яратабыз. Безне дә әти-әниләр яраткан. Но без үзебезнең балаларны ничектер иркәлибез. Сезгә шулай дип тоелмыймы? Менә хәзерге карагыз, хәзерге балаларның әгәр кыз бала булса, өенә кирсәгез, анда шуңгылык тау өелеп тора уенчыклар белән. Анда нәрсә генә юк, Барби да, мягкая игрушка, егет кеше булса, тоже шундый тау, анда трактор, машина, автомат, пистолет нәрсә генә юк. Ул алар белән уйнамый да. Без нәрсә юк, безнең уенчыктан 2 генә әйбер бар иде. Берсе эт, берсе пси. Шул мягкая игрушкада кайрыгыннан тартсаң сыбызгый. Зато күңелле этне кайрыгыннан тартасың инде, эчине безгә кызык. Тегенә әти тәрзән кышыра. Тартма улым этне кайрыгыннан, тышлый бит хәзер. Әти бер шылма. Аның бит кайрыгында тешләре юк. Әйдә шарик сызгыр. Ничек күңелле безнең вакыт, име? Җаратам теге. Аннары менә хәзерге балаларны теге чагыштырып карыйм, кибеткә кергәндә. Самый куркыныч әйбер бала белән кибеткә керү. Бала уже теге кибеткә кергәндә үк Гитлер Мәскәүгә Коран шикелле карап киреп бара. Аннары киреп җиткәч, улай бер кирәк моңа, кирәк ниме тотыначларга, миңа тегесе кирәк, миңа монсы кирәк. Монда инде мескән әти белән әни кагылана. Улым җылама инде, пожалуйста, кешедән яхшы түгел бит. Оятка калдырасың, улым сиңа нәрсә, монсы кирәкме? Юк монсымы? Җарам монсы, улым тотып тор, мин ван тегесе сынап киләм ди хәзер. Кичкенә балаҗанда әти-әниләр шауып җириләр. Без үскәндә ничек иде? Без үскәндә аның хәтлек кибеттә юк иде. Аның хәтлек выборда юк иде без үскәндә. Ялыкна кибеткә керәбез дә. Әти, бүген генә булса прәннек алдык әле. Инде прәннек ятсыз булайда акча юк. Мәрри мин берне шалт. Всё. Ашыйсы килми. Тамак туйды.
Жылыйсы да келмей. Әне изгі витамин, ремень. Әйтем іштігі балалар нәрселер яратам, үйде отырабыз шылай тігі малай бар, семейный совет, кешкі аш. Үйде отырабыз. Но мәйтем, олым, ертегеден мәйтем, біздің ғайлада яңа тұрмыш башлайбыз, яңа биттен. Мен мәйтем, нашар ғадетлерін ташлайым. Әнең өзінің диеталарын ташлайым. Сен олым мәйтем, нәрсе ташлай аласың. Мен садикнен ташлай алам дей. Біздің вақытта осы ремень халеткен болар, мәйтем, біздің вақыт түгіл, мәйтем, олым, не садикнен ташларға айрам, садикка жүрек керек, садикка бет ақылды балаларына жүрек. Міне, олым, ертеге садикка барсаң, сен нәрсе керек, шуны алып берем, мен айтам. Негізі рахмет. Мен шондай әйбірлер келіп